иң зур, шуның белән беррәттән иң борынгыда булган авылларның берсе Күгәрчен авылының туган авыл музеенда. Үткәндәгеләргә илтифат, мәдәниятне кыргыйлыктан аерып торучы күркәм сыйфат ул дигән рус халкының бөек әдибе Александр Сергеевич Пушкин. Олы каләм иясенең бу сүзләре күптән, бик күптән, бүгенге көнебездән 2 гасырга якын элек әйтелгән. Әмма тирән мәгънә салынган аларга. Әз генә дә булса шул турыда уйлыйм әле. Үткәннәрне белми торып, киләчәгебезгә абынмый сөртенми генә атлый алабызмы без? Әнә бит әбиләребез нәрсә ди? Һәрбер кеше үзенең нәсел шәҗәрәсен 7 буынга кадәр белергә тиеш ди. Бу бит аларның исемнәрен генә түгел, бераз гына булса да башкарган эшләре, кылган гамәлләре, тормыш һәм яшәү шартларыннан хәбәрдар булырга кирәк дигәнне ишарәли. Бу турыда безнең үткәнебез, тарихыбыз сөйли. Күпме дәрәҗәдә бу тарих безнең музей экспозицияләрендә чагылыш тапкан да инде. Хәзер сез алар белән танышып китә аласыз. Рәхмәт итегез. Рәхмәт, Адилә. Хәерле көн. Кадерле кунаклар. Сез Адилә әйтеп киткәндә, Күгәрчен авыл музее, туган як музее дип әйтәбез инде, берничә төрле әйтәбез. Бу инде безнең мәктәбебезнең горурлыгы, авылыбызның горурлыгы дисәк тә ярый. Музейга нигез салу, музей төзү белән тавышны чыгармый, ачамазына. Безнең инде сугыш ветераны, авылыбызның улпат кешесе Умар ага Әгъзамов мәктәптә укыткан вакытта ул инде бик зур эшләр белән йөри. Авылыбызны иң беренчеләрдән булып тарихлы итүче шәхесебез. Аннан соң инде икенче эше аның менә шушы мәктәптә музей ачу. Авыл тарихын ул безнең язып калдырды. Урыны җәннәттә булсын. Ләкин инде мәктәпнең менә бу яңа бинага күчеп йөрү вакытлары иске мәктәпнән үзенең авырып китү сәбәпле аның менә хыялы үз хыялын инде тормышка ашырмады, ләкин шуңа да карамастан аннан соң эшләгән мәктәп директорыбыз Мингарипов Абдулхак Газиз улы менә шушы мәктәбебездә музейны ачуга дип әйтәбез инде зур җиң сызганып керешкән. Һәм нәтиҗәдә 1995 елда музей 9 май көнне сугыш ветераннары белән әле ул вакытта 30лап по-моему безнең сугыш ветераны булган музейны ачылды. Менә шу 95 елдан Берлиндә безнең музейыбыз эшләп килә. Күп нәрсәләр инде аның менә монда материалларны җыйнау, балалар, укытучылар, авыл халкы, кемдә нәрсә бар, менә күрәсез монда. Музейыбыз бик бай, тапшырып музей ачылды. Һәм авылыбызның тарихы, авылыбызның тарихын әйттем, менә монда инде Умар аганың безнең төп нөсхәсе, конечно, мәктәбебездә булганы югалган. Ни өчен югалган, югалмаган инде бу авылда. Авыл кешесендә кемдә дә булса, чөнки элегрәк алар берәү, икәү генә алып торып, укып, онытылган күрәсең инде, наверное, авыл халкында үз куллары белән язган дип әйтәбез инде. Бусы күчермәсе һәм менә инде яңа Нурулла Гариф тарафыннан шушы авыл тарихы мәктәптәге үзенеңдәге менә бу яңадан инде үстәмәләр белән авыл тарихы язылды. Һәм шулай ук инде Абдулхак абыйның да кемдер алып торган туш шулай ук авыл тарихы үзе Умар абыйның язулары һәм үзенең үстәмәләр белән авыл тарихындагы китап. Авылыбыз тарихы турында китаплар бар. Әле Абдулхак абыйның